Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, biz 4-nji dersinin 2-nji kesegin başlap jiberamiz. Ötken derste biz tanıştık nişik sorau berige, әйне dep, hem nişik matur itip jawap berige. Şulay bit. Mesela ol ide, huwa fil beyti. Mesela kitap koya, әйнәл kitabu. Ol mesela üstel üstünde alel mektebi. Şulay bit. Hem bugün şuшы ötken kaideler bilen kayber күнүгүләрне дә алып китербез. Менә 14нче биткә күз төшерсәк, анда иң беренче безнең тора әйнәл китабу, китап кая. Безгә дөрес итеп җавап бирергә кирәк өйрәнгән сүзләр белән, кагыйдәләр белән һәм дәфтәребезгә яки инде карандаш белән шушы китабыбызга, әмма әйткәнчә хәерлерәк, тулысынча дәфтәргә күчереп язарга. Ул безгә бик күпкә отышлырак булачак. Хәтердә дә кала, язырга да өйрәнәбез. Әйнәл китабу, китап кая. Без ничек өйрәндек? Китап кая дигәч, без әйтәләбез. Берничә вариант. Хуа алал мектеби. Ул өстәл өстендә. Партада. Кроватта да ятырга мөмкин, шулай бит. Кроватта укып ятканда шунда калдырып киткән. Әйнәл китабу, китап кая. Без әйтәбез ничек? Хуа алас сарири. Кроватта. Икенче сорау. Әйнә Мухаммад? Мухаммад кая ди. Без әйтәбез монда инде Мухаммад гадәттә эштә була. Шулай бит, шуңа күрә әйтәбез. Хуа фил бейти. Ул өй эчендә. Яки әйтәбез мәчеттә ди, мәсәлән, фил мәсҗиди. Ул мәчеттә. Üçüncü сорау. Әйнә саату? Саат кая ди. Монда шулай ук берничә вариант бар, шулай бит. Хия, ни өчен хия? Чөнки саат ул безнең нәрсә? Хатын-кыз җинесеннән. Шуңа күрә без әйтәбез, ничек итеп? Хия, мәсәлән, алал китаби. Китап өстендә. Китап өстендә калдырдым ди, мәсәлән. Хия алал мәктәби. Өстәл өстендә ди, мәсәлән. Киттек. Әйнә Ясир? Ясир кая ди. Ясир, мәсәлән, намаз вакыты җитте дә, тәһарәтханәгә, ванна бүлмәсенә кирип китте юынырга. Ничек әйтәбез? Хуа фил хаммами. Ул нәрсәдә? Душ бүлмәсендә. Хуа фил хаммами. Буларны инде язып тормыйм, ни өчен? Чөнки без үткән дәрестә алган идек, шулай бит. Монда инде без кабатлыйбыз гына. Без аны әле шушы китапның өстеннән карап, шуны әзрәк кенә инде шпаргалкада, шпаргалка буларак та карап алалар беренче чиратта. Аңламаган да искә төшергәндә инде. 5нче. Әйнә Әминә? Әминә кая? Без монда язабыз инде хия дип, ничәп хуа түгел, чөнки ул хатын-кыз җинсеннән. Шуңа күрә без монда әйтәбез хия дип. Хия, мәсәлән, фил матбахи. Безнең анда китапта да күрсәтелгән. Хия фил матбахи. Кухняда. Ул кухняда дип. 6нчы. Нәрсә дигән? Монда инде үткән дәрестәге сораулар белән. Әминә фил гурфати? Әминә бүлмәдәме? Сорау бирелә. Китапларга карыйк әле. Нәрсә дигән анда? Карагыз әле. Әминә фил гурфати? Әминә бүлмәдәме? Монда ике төрле җавап бирәләр без. Нәам, әйе. Шулай гына да бирә алабыз, яки тулырак та җавап бирә алабыз. Нәам, хия фил гурфати. Әйе, ул бүлмәдә. Тагын ничек җавап бирә алабыз? Ла, хия фил матбахи. Юк. Ул кая? Ул кухняда. Шулай бит, ике төрле җавап бирә алабыз. Ясир фил матбахи? Ясир кухнядамы? Без язабыз, әйе, бер төрле вариант белән алабыз. Башны бутамас өчен, тәшвиш кылмас өчен, нишәдәбез? Ясир фил матбахи? Ясир кухнядамы? Без әйтәбез,
نعم هو في المطبخ. من في الغرفة؟ من. birinchi darsimizga tushirgani من. Kim ol bo'lmada? Ha? Biz nechik javob beramiz? Man fil g'urfati. Kim ol bo'lmada? Biz nechik javob beramiz? Masalan, fil g'urfati bo'lmada al-waladu. Masalan, bola. Shulay bit. Man fil g'urfati. Bo'lmada bola. Yoki fil g'urfati Amina. Bo'lmada Amina. ومن في الحمام ظن جنوب المسندكم زي تابس مثلا ياسر دي بشلاي بيت. ماذا على المكتب؟ استلدا نرسه. استلدا مثلا كتاب نشيك بلا. ماذا على المكتب؟ على المكتب كتاب. نرسى استلدا كتاب. ماذا على السرير؟ على السرير كتاب نداء كراوات نرسى ساعة. هم قراغز على يكنشي كونو قدا بزغا بنا كوشرب يازب شرها كيراك بتن درس حركة بنا. المدرسة في المدرسة. مدرسة شو بيت؟ مدرسة ده. في البيت إيده يرطى. البيت يرط إي. الغرفة الحمام في المطبخ. كوخنيا ده شو بيت؟ بلا رجايلة حمام دو شوية. غرفة بالماء. المكتب استل. على المكتب استل ده. على الكرسي ورندق استنده. السرير كراوات. على الكتاب كتاب استنده. في المسجد مسجد. Ham kitti qarag'iz, 3-kungi narsa deyilgan bunda. Birinchi at-talibu fil jami'ati. Jami'a. Jami'a universitet deb tarjima etiladi. Universitet. Шәкіртті, студентті қаяды университетта. Ат-талибу фил джамиати. Екінші. Ар-раджулу фил мәктәбәти. Иратты мәктәбә. Мәктәбә әдәттә инде библиотека деп тәрҗемә ителә. Әмма гарәп илләрендә офисларга тоже мәктәбе дип йөртәләр. Анда белегез. Әмма инде без библиотека дип алабыз. Ар-раджулу иратты каяды библиотека эшендә булгач инде фил мәктәбәти. Библиотекада. Әйнә тәҗиру? Сәүдәгәр кая? Бизнесмен кая ул? Ничек җавап бирә? Хуа фид-дуккани. Ул кибеттә. Шушы. Ул кибет дип җавап бирмәйбез бит. Ул кибеттә дип җавап бирәбез. Шуңа күрә кулланабыз ничек? Фид-дуккани. Ул кибеттә. Әл-каламу аләл-мәктәби. Каләмди өстәл өстендә ди. Яки каләм кая? Без җавап бирәбез өстәлдә. Әйнә Зәйнәбу? Зәйнәп кая? Ничек җавап бирә? Хия фил гурфати. Ул бүлмәдә. Әйнә л-варақу? Кагаз кая? Менә бу кагаз. Ак кагаз кая ди? Хуа аләл
Mektebi. Ol nerse'di? Mektep üstündedi. Eynel müderrisu. Eynel müderrisu. Okutuşu kaya. Huve fil fasli. Fasıl klas dip tercüme ettiler. Faslun klas dip tercüme ettiler. Ul klastadı. Okutuşu kayadı. Ul klastadı. Eyne yasirun. Huve fil mirhadi. Mirhad bedref. Tuvalet. Mirhadun. Mirhadun. Mirhad tuvalet deb tercüme edilir. Mirhad. Qarabız. Hajga umrege anda Arab illerine barsağız, Eynel mirhad deb soralsam bek anlamasqa mümkün. Çünkü Arapta bu edebi sözüne değginde Araplar gına bile anda kelgen işçiler mirhad sözünü bek bilmiyorlar. Alardan sıra ker Eynel hammamu. Hammam bu işçiler arasında yine şuşu bedrefke eyteler indi. Amma dürüst etip, tulu etip tercüme etse hammam o yuğuna tırgan yer. Yuğunu bilmez. Mirhat o bedref. Necisli işini işletirgan. Şolay bek. Amma Arab illerinde indi hammam dip gina yeriler. Mirhatnu bek şunday da Arapça yaxşı bilgen kişigine anlargan mümkün. Eşşemsu Kıyaştı. Ham vel kamaru fissemai. Kıyaş hem ay kayadı gökteydi. Men fil fasli kimdi? Klastadı. Fil fasli mesela müderris. Qarabız. Mana bunda elif kile şolay bit. Xатын kız isimleri hem irat isimleri. Arap dilinde xатын kız isimleri tenvin kabul etmeyi. Mana Muhammedun un bilen bite. Xатын kız ismi Aminetu. Aminetun bulmayı. Ne için Arap dilinde şunday kagide var? Xатын kız isimleri tenvin kabul etmeyi. İrat ismi kabul ete. Muhammedun, Halidun, Hamidun, Yasirun, Ammarun, Sa'idun, Aliyun, Abbasun. Xатын kız isimler qarağız. Aminetu, Zeynebu, Fatimetu, Meryemu, Aişetu, Hadicetu, Safiyetu, Ruqayyetu. Hamra bunda da kunugu var. Oqığız diyen. Hamidun. Dürüst etip oqırğa kerek. Eğer de irat ismi iken tulısınca tenvinne aytip, eğer de xатын kız ismi iken indi tenvinne etmişi. Hamidun, Zeynebu, Aminetu, Ammarun, Sa'idun, Fatimetu, Meryemu, Aliyun, Halidun, Abbasun, Aişetu, Muhammedun, Safiyetu, Hadicetun. Ne bu buldu? Kaybır kunugular. İkinci B kiseginde şolay bitini anda ikinci tağın bir kaideler var. Ansı indi kilesi deriste alıp getirmedi. Şuşu bulgan sözlerini bütünüsün indi yatlara gerek bizge. Camiatu universitet buldu. Şolay mektebu ol. Biblioteka Arap illerine ofis kada iteler. Fasıl ol bizden. Klas mirhat ol bizden nersa buldu? Taharat bedref buldu şolay. Rusça etsek tuvalet indi. Bu buldu kaybır sözler, kaybır kunugular bilen indi biz işin aktırdık. Allah subhanahu teala kilesi derslerge de bizni uqarga yardım etsin diye, onlarga zirek zikretler iste kaldırga güçlü hatırlar nasip etsin diye. Subhanakallah bihamdik ve şadilen ve estağfiruka ve etûbü ileyk.